Татар халык әкияте Таң батыр. Борын-борын заманда булган икән ди бер патша. Бу патшаның булган ди 3 кызы. Патша кызларын берсеннән-берсе матур булганнар ди. Көннәрдән бер көнне бу 3 кыз болынлыкка йөрергә дип чыкканнар. Булар болынлыкта йөргән вакытта гына бик каты җил давыл чыга да кызларның өчесен дә күтәреп алып та китә. Патша үзенең кызларының югалганын белеп бик зур кайгыга төшә. Көн эзләтә патша бу кызларны, төн эзләтә үз патшалыгында урманы, су буйлары калмый моның. Бүтән җирдән эзләтеп карыйлар, кызларны таба алмыйлар. Шул патша торган шәһәрнең читендәге кечкенә генә бер йортта яшәгәннәр икән ди, бер ир белән бер хатын. Булар бик фәкыйрь булганнар. Буларның булган икән ди 3 уллары. Олы улларын Кичбатыр дип, уртанчысын Төнбатыр дип, иң кечкенәсен Таңбатыр дип йөрткәннәр ди. Бу егетләр ай үсәсен көн үсеп, ел үсеп